Ел сайын 1000-гә якын кеше арта бара. Нәрсәгә бәйле бу? Арту бары куркынышы бармы, Фирая ханым? Ну, ел сайын на самом деле 1000 почти арта бара. Но хәзер бит миграция да бик күп. Ул 1000 арта бара. Кемдер икенче шәһәрләргә чыгып китә, с территории республики дип әйтәм инде. Аннарысын үлгәннәре дә бар инде аның. Аспекттан үлүчеләр саны билгелеме, Фирая ханым? Ну вот около 500 больных дип әйттем бит. Юк, елга алай инде. Елга спиттан күп белмиләр. Менә бу 25 ел арасында бит инде 500 кеше генә. Спитка хәтле авыртуны запускать итмибез. Но больнойлар спид белән үлмәсәләр дә икенче авыртулар белән үләләр. Алар бит шундый ук кешеләр, аларның инфаркт та була, аннарысын нарушение мозгового кровообращения да була, аннарысын отравление наркотиками да бар инде. Бар, хотя саны бик кимеде. Хәзер бит наркотического бума юк дип әйтергә була. А хәзер көндә безнең 38% через наркотики заражаться итәләр и калганнары половым путем. 30 яшьтән артык булган кешеләр заражаться итә, 30-дан 50-гә хәтле. Ничә балай дип әйтсәң, где-то вот информацияны biz население өчен биргән информацияны җә тыңламыйлар, җә интернет белән общаться итмиләр. Яшьләр бит хәгыл интернетта, алар бөтенсен беләләр, презерватив кирәген дә беләләр, что нельзя пользоваться сексуальными вот этими коммерческими секс-работниц, проституткалар белән дә, чтобы не общаться, анысын да беләләр. А вот 30-дан артык кеше алар инде менә өйләнешкән кешеләр име, күбрәк аның 70% ир кешеләр причем. Алар почему-то вот заражаются менә шул половым путем.